Чираттагы кытлау хатын biz Иске Майна районы Кызылсу авылында туып үскән якташыбыз Аввязова Хатима Саид кызына багышларбыз. 25 июнь көнне ул үзенең юбилеен каршылады. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны Масиевкадан туганнары Рива, Нажия Аввязовлар балалары белән, Иске Атлаштан Роза, Каюм Рахманкуловлар баланыклары белән, Иске Атлаш, Тольятти, Самара, Масиевка җирләреннән килгән бар теләкләрне дә мин чәчми, түкми җиткерергә тырышырмын. Безнең якын кешебез мәктәпне тәмамлап, авыл хуҗалыгы институтында агроном һөнәрен үзләштерә. Кулына дипломын алгач, аны юллама буенча Масиевка авылына эшкә җибәрәләр. Шул авылда ул абыебыз Шәүкәт Мөбин улы Аввязовны очратып, матур гаилә коралар. Икесе бергә Иске Яндука авылына хезмәт итәргә юлланалар. Шәүкәт Мөбинович колхоз рәисе, Хатима Саидовна баш агроном булып эшлиләр. Мәхәббәттә 2 балаларын үстерәләр. Уллары Илдар һәм кызлары Илмира туа. Икесе дә алар бүгенге көндә үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Яндукада эшләгәчтән соң безнең кадерлеләребез Иске Атлаш авылына күчеп кайталар. Хатима апабыз бүген дә анда яши. Абыебыз гына кызганычка каршы вафат булды. Улы Илдар да Атлашта гаиләсе белән тора. Кызы Илмира Ульяновск шәһәрендә гаиләсе белән яшәп, әнисен сөендерә. Оныгы Рөстәм ял көннәрендә әбисенә кайта, анарга юлдашчы, ярдәмче булып тора. Хатима апабыз бик тырыш булды гомер буе. Аңа намуслы хезмәте өчен лаеклы агроном исемен бирделәр. Лаеклы ялга чыкканчы ул үз һөнәренә тугрылыклы булып калды. Бүгенге көндә аның төп ярдәмчеләре улы Илдар белән килене Иркә. Алар әниләреннән ерак яшәмәгәнгә гел ярдәм итеп, хәл белешеп, матур гомер итәләр. Кызы Илмира кияве Мансур да аның өендә еш кунак булалар. Бер сүз белән әйткәндә, юбиляршыбызның юбилей тантанасы көнне нәрсә өчен шатланыр дигән ирешкән дәрәҗәләре күп. Иң мөһиме, билгеле, акыллы, тәртипле бала аныклар. Кадерле кешебез, син безнең һәр вакыт булышырга ашкынып торучы ярдәмчел туганыбыз. Серләребезне саклый ала торган сердәшчебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмеңдә сиңа әлбәттә иң беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәр берсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга, кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәреңә барып җиттибез. Туганыбыз җәй аенда юбилеен каршылый. Картайла әкрен генә диеп күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лаеклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитәргә. Аны узып, безнең әле шатлыкларга күмергә. Хөрмәтле Хатима Саидовна, якын кешеләрегезнең бар теләкләренә кушылып, алар сайлаган матур җырны бүләккә яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, юбилеегыз котлы булсын. Sensiz qan, mensiz gina. Ko'ngilda
sizga to'g'ri. Muhabbat diling. Shuna